Бездә кунакта хезмәттәшебез, Калип яңа буын җыены авторы Гүзәл Сәгыйтова. Гүзәл, исәнмесез? Исәнмесез. Гүзәл, хәерле көн. Бер дә тик тормыйсыз? Гүзәл. Соң вакытта нәрсәләр мәшгульләнәсез? Әлеге афиша нәрсәләр эшләгәнегезне раслап тора? Афишада да бик зур итеп куелган, бик зур рәхмәт сезгә, экраннарда күренеп тора. 11 ноябрь көнне кичәгә чакырабыз барлык тамашачыларны да күрү бушлай. Һәм ул 1926 дип атала. Нәкъ менә 1926 социаль челтәрләрдә дә еш кына күренде әлеге сан. Гүзәл. Ул нәрсәне аңлата? Нәрсәгә багышланган? Башта интернетта инде без бар тик саннар гына 1926 шундый саннар гына куйдык һәм инде бу туган елыңны күрсәтмә инде диючеләр дә булды. Ягъни бу синең магазиныңның кодымы, сейф кодымы, әле инде Һәм берсендә башына аны синең банк карточкасы коды икән килмәде. Ансы да төрле фикерләр булды. Ләкин бу ел әлбәттә 1926 ел, менә хәзер инде серләрне ачсак була, чөнки без флешмоб рәвешендә шушы саннарны тараттык. 1926 ел ул соңгы тыныч елларыбызның берсе. Инде бу елны кара исемлекләр төзелә башлаган. Һәм инде без бүгенге көнне аны яңартуыбыз юкка түгел, бәлки без дә шушы чорда яшибездер. Бәлки 2016 ел безне бөтенләй башка яңалыклар белән каршы алыр. Андый ук пессимистик рухларга бирелмик әле, Гүзәл. Шулай да мин сезне бөтенләй башка оптимистик рухтан карар идем сезнең эшчәнлекне. Бу бит инде үзенә күрә, безнең милли традицияләребезне кайтару, яшьләрне таныштыру, менә яңа буын вәкилләрен чынлап та шушыңа игътибарын юнәлтү аларның. Һәм ахырышта бүгенге иҗат интеллигенциясын барлау. Шун мәгънәсендә. Безнең Калип яңа буын җыены барлыкка килгәндә дә менә төрле өлкәдәге иҗатчыларны берләштерү максатын тота иде. Һәм бу кичәдә нәкъ менә шагыйрьләр, алар шушы 20нче гасырның 20нче елларында иҗат иткән, нәкъ менә 26нчы елда ниндидер хисләр белән, нинди уйлар белән, ниндидер борчулар белән янган шәхесләргә багышлап шигырьләр багышлаячак шагыйрьләребез, җырчылар була, Илүсә Хуҗина. Аннан инде балерина безнең Айсылу Мирхафизхан, шулай ук аңа без аерым кичә багышлаган идек, ул да безнең белән. Ягъни менә без аерым кичә багышлаган кешеләрне хәзер бергә туплап, бергә шушындый бер уртак җыены булачак инде бу 11 ноябрь. Менә шушында 26 елда безнең иҗат интеллигенциясы вәкилләре исемнәре язылган һәм икенче ягында бүгенге яшьләрнең исемнәре. Менә чагыштырып буламы аларны? Бармы вакыттагы кешеләр белән чагыштырырлык? Юк, чагыштырырга кирәкмидер дип уйлыйм, чөнки чыннан да без менә 1926-2015 дип куйгач, афишада шундый уйлар туа кайбер кешеләрнең һәм ниндидер бәлки ярамаган чагыштырудыр бу. Бәлки алар арасында андый шәхесләр дә бардыр, ләкин бит аны вакыт кына күрсәтә ала. Ул вакытта 1926 елда Сара Садыкова әле яңа гына музыка училищесын тамамлаган. Шул Галия Кайбицкая яңа театрда эшли башлаган, әле анда аларны да әйтеп булмаган. Кем булалар? Монда да шул менә бу көнне театр училищесының театр мәдәният һәм сәнгать институтының 3нче курсында укучылар менә нәкъ менә Галия Кайбицкая, Сара Садыковаларның хатларын укыячаклар. Ягъни әле алар студентлар гына. Аларны да белеп булмый. Бу фамилияларның кайсы безнең киләчәктә калыр икән. Буны бит бар тик вакыт билгели. Илнар менә әлеге афишадагы саннарны һәм шәхесләрне чагыштырыбрак карады. Мин үземнең күзлегемнән аларны буыннарның очрашуы, буыннар очрашуы дип атар идем. Яшьләрнең менә бу Калип яңа буын җыенына кызыксынулары ничегрәк, Гүзәл? Бу бөтенләй башка яшьләрнең дисе, иҗатта булмаган яшьләрнең. Гомумән сорыйм. Төрлечә. Ниндидер менә бары тик бер даирә өчен генә ничектер үзләре җыелалар. Хәтта менә бу татар иҗатчыларында да бар. Ул кайбер шагыйрьләр бездән читләшәләр. Бары тик бер даирә өчен алар үзләренә кызык, үзләре җыелышалар. Юк, без үзебез өчен эшләмибез. Без менә нәкъ менә яшьләрнең иҗатларын тамашачыга, яшь буынга танытыр өчен аларга без ачыкбыз. Шуңа әлегә безнең керү дә бушлай. Кичәне оештырганда Камал театрының баш режиссеры Фәрит Рафкат улы Бикшәнтаевка мөрәҗәгать иттек. Без режиссерсыз күп очракта эшлидек. Лилия Әхмәтова, Илгиз Зәйниевләр безгә ярдәм иттеләр. Ләкин бу юлсы менә ул бит яшьләрне ничектер танытырга, аларга ниндидер
тәргеш булырга тиеш. Шуңа менә Фәрит Рафкатовичка барып, берәр студентыгызны безгә бирегез, чөнки аның да режиссерлык дебюты булсын иде дип мөрәҗәгать иттек һәм ул безгә Олег Кинжагулов 3нче курс студентын тәкъдим итте һәм ул менә аның белән Демәк, сез әле яңа исемнәр ачарга да үзегездән эш кертәсез. Әлбәттә. Миңа калса Калипнең максаты да менә шушы яңа исемнәрне ачу максатларының берсе булып тора. Һәм әлеге исемлеккә кергән яшьләр менә бер гасырдан соң да искә алырлык шәхесләр булып үсеп җитсен дигән теләктә. Бүгенге сезнең белән саулашабыз. Рәхмәт. Мин дә шушы кичәне ниндидер тарихи вакыйгадыр дип уйлыйм. Әлбәттә, тарихи вакыйга, менә гүзәл социаль челтәрдә дә күргән идем, Габдрахман Минскийның цитатасында китергәнсез, нәкъ менә шушы кичтә без татар зыялылары очраштык дигәнрәк мәгънәдә иде ул. Һәм менә шушы 11 ноябрьдә булачак кичәдә нәкъ татар зыялылары очрашып, ниндидер бер фикергә килгән, алга таба карап эш йөртә торган яшьләргә бер этәргеч булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгызга. Бездә кунакта хезмәттәшебез Калип яңа буын җыенының авторы Гүзәл Сәгыйтова булды. Без алдагы сәхифәләрне барлавыбызны дәвам итәбез.